Zap Life. Ешпар үзләренең булачак баласына исем сайлыйлар. Коя тибәсең син, кәкроя. Матурым. Туктале, күрмисеңме футбол карый? Матурым, безнең булачак балабызга исем сайларга кирәк. Ну, Ришат булсын. Юк, Ришат бит ул минем элек йөргән малай. Олайса Ринат. Онтыңмы ни? Ул бит аң дусты. Нияз. Оны бит мәктәптә үртәячәкләр. Нияз, унитаз. Не. Олайса Марат. Марат сепарат. Илгиз. Илгиз сасы ис. Иван. О, Иван! Син ашыймы? Нәрсә башың киттеме ни? Нинди Иван? Нәрсә сөйлисең? Җитте инде, туйдырдың син мине. Мин бүтән исемнәрен белмим. Минем исемдә уткансыңдыр инде. Тукта инде, минем матурым. Җимешем. Кояшкаем. Менә әйтәм бит. Ярый инде, тукта, минем Бибек утыр Кулҗамал. Исеңдә икән. Әлдә кулымда татуировкам бар. Ярый, алайса беренче телевизордан беренче ишеткән исемне сайлап алырбыз. Антонио Фагундес, Раул Кортес, Ana Paula Arozio, Barbara Streisand. Юк инде. Так. Ойрат, Озат, Марат. Идрис, Ильдус, Карим, Ильшат, Фарид, Тамир, Ильхам, Озат, Ильнар, Линар, Ильгиз, Руслан, Рашид, Тамир, Гали, Тамирлан. Тамерлан. Шәп исем. Тамерлан Ильнарович. Туктале. Әгәр дә безнең кыз булса, Туйдырдың инде.